Зифа Басыргы исемендәге район мәдәният йортында узган батырлык дәресенә район мәктәпләреннән 8-11 сыйныф укучылары килде. Бүгенге дәрескә махсус кунак булып районыбызның актив егете Метрейле Рүзәл Минхажев чакырылды. Мәктәп укучылары Рүзәл Минхажевны тың калып тыңладылар. Ул укучыларга мобилизацияләнгән егетләрнең тормыш-көнкүреше, батырлыклары турында сөйләде. Мен төп хыял аларда инде патриотлык хисен уяту, туган җирне ярату, туган илебезне хөрмәт итү, туган телдә сөйләшү, үзебезнең мөслимебезнең исемен горур күтәреп йөрсеннәр киләчәктә. Бездән соң да улгайгачтан яшьләргә карап, безнең арттан горур егетләребез бара икән дип сокланырлык булсын. Дәрестә бүгенге көн проблемалары да күтәрелде. Бүген балалар да, өлкәннәр дә гаджетларсыз яши алмый. Балаларның укуы һәм социальләшүе гиперинформация шартларында уза. Мәгълүмат төрле, һәм аның күпчелеге социаль челтәрләр аша таратыла. Иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов та шул хакта искәртте. Безнең мәктәпләребездә, мәктәптән тыш чараларда балалар белән, хәтта әти-әниләр белән дә чаралар оештырганда, максатчан, тематик чаралар үткәрү мөһим. Ак белән караны аерырга, яхшы белән яманны аерырга өйрәтү ул инде мәктәпләрнең дә, ата-аналарның да һәм җәмәгатьчелекнең дә бурычы дип саныйм мин. Батырлык дәресләре һәр даим оештырыла. Бу дәресләрнең максаты укучыларда ватанпәрвәрлек һәм намус кебек сыйфатларны тәрбияләү. Минемчә, батырлык дәресләре әлбәттә кирәк, чөнки ул балаларга әхлакый үсеш бирә. Әлбәттә, миңа Рүзәл абыйның чыгышы бик ошады. Дәрес музыкаль чыгышлар белән үрелеп барды. Талантлы егетләр Илназ Мирзаханов һәм Эльвир Габдрахманов моңлы җырлары белән тамашачыларны җәлеп итте. Дәрес узагында укучылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Рамиля Салямова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.